Тинчурин театрында олқыш милли драматургия һәм театр журналистикасы буенча лаборатория тәмамланды. 4 көн ішінде экспертлар Мәскәүдән келген алтын битлек премиясы лауреатлары 5 яңа эскиз қарады. Фикерләрне хәбәрчебез тыңлап кайтты. Тинчурин театры өчен лаборатория үткәрү беренче тәҗрибә. Шуңа да башкалардан аерылып торыр өчен үзенчәлек эзләгәннәр һәм тапканнар. Башка лабораториялардан аермалы буларак, биредә спектакльне әзерләүдә режиссер һәм артистлар гына түгел, әсәр авторы, композитор, хәтта сценограф катнашкан. Һәр театраль эскиз өчен махсус музыка иҗат ителгән. Башта текстка кіріп кету бик оңайлы булмады дип әйтеп була. Но аннары прям репетиция вакытларында актерлар белән, сценограф белән, композитор белән аралашканда материалларга менә кіріп киттек и һәм эскиз әйбәт булды дип ышанам. Яшь режиссер Булат Минкин Зөлфәт Хаким әсәре буенча янгын спектаклен сәхнәләштерә. Ул еш кына лабораторияларда катнаша. Бу юлы да үзе өчен күп яңалык ачкан. Меня прежде всего, конечно, потрясла актерская труппа вашего театра, потому что она действительно очень большая, очень разнообразная, очень интересная. Да? Миңа Тинчурин театры труппасы бик ошады. Алар шул кадәр зур теләк белән лаборатория эшендә катнашты. Күзләрендә очкын сибелә. Афәрин. Лабораториядә эскиз әзерләгән режиссер, әсәр авторы, композитор, сценографларга дипломнар тапшырылды. Bütün оештырылган чаралар театрда, bütün эшләгән гамәлләр, кылган гамәлләр, эшләгән эшләр, ул бөтенесе тамашачы өчен эшләнә. Тамашачыга кызык булыр өчен һәм театрга гел яңа тамашачы килер өчен. Чөнки ул менә буннар алышыну ул бик мөһим нәрсә. Яшьләр килсен театрга, ни өчен яшь режиссерларны чакырабыз? Әлбәттә, яшь режиссер яңа теманы күтәрә, яңа ысуллар белән куя, яңа приемнар белән, алымнар белән куя спектакльне һәм ул әлбәттә яшь аудиторияны үзенә җәлеп итә, аның спектакльләрен дип. Шуңа күрә минемчә монда күп максатлы эш башкарганбыз, инде ирештекме, юкмы куйган максатларыбызга ансы инде киләчәк күрсәтер. Алкыш лабораториясының тагын бер бик мөһим үзенчәлеге 4 көн дәвамында журналистлар театр журналистикасы буенча Мәскәү, Питердан килгән театр белгечләреннән дәресләр тыңлады. Моны раслап, аларга махсус сертификатлар тапшырылды. Озилә Батырханова, Тохир Хасанов, Татарстан яңалыклары.